Сәлем дуслар, біз шәһәребез буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без Бөек Ватан сугышы музейында. Әлеге музей Бөек җиңүнең 60 еллыгына багышланып, 2005 елның 4 майында ачыла. Музей 4 залдан тора, ә без беренчесендә. Монда сугышка кадәрге чор чагыла. Ул вакытта безнең илебез СССР, Советлар Союзы дип аталган. Ә ил башы Иосиф Виссарионович Сталин булган. Ә Германиядә ул вакытта рейхканцлер Адольф Гитлер булган. Ул бөтен җир шарын яулап алырга теләгән. Шулай ук без алда немец солдатларының шәхси әйберләре белән дә танышып була. Мәсәлән, менә бу 1935 елгы кортиклар. Ә менә бу немец снайперының кыр сумкасы. Шулай ук монда маузер системалы винтовка, карабин, рюкзак, тимер чыбык кисә торган кайчы белән дә танышып була. Ә менә бу карта Барбаросса планын сурәтли. 1941 ел, 22 июнь таңы. Бу көнне, бу датаны белмәүчеләр юктыр мөгаен. Нәкъ менә бу көнне Гитлер гаскәрләре безнең илебезгә бәреп керәләр. Ә менә бу фотосурәт 1941 елның 22 июнендә Бауман урамында төшерелгән. Монда басып торучы халык әле генә сугыш башланганын ишеткән. Сугышның беренче атнасын бер сүз белән әйткәндә шок дип атап була. Меңәрләгән танк һәм самолет, йөзләрчә мең кеше юк ителә. Сугышның беренче атнасы коточкыч тәмамлана. Гитлерчылар 500 километрдан артык араны узалар. СССРның зур гына территориясын утка, канга күмәләр. Алда 4 кара, коточкыч авыр ел булачагын ул вакытта беркем дә уйлап карамаган. Дуслар, сез карт бабаларыгызның кайда һәм ничек сугышканнарын беләсезме? Мәсәлән, минем бер карт бабам сугыш башланганда Украинаның Житомир шәһәрендә хәрби хезмәт узатырган булган. Һәм сугышның беренче көненнән үк 79-нчы танк полкында хезмәт иткән. Ә икенче карт бабам зенитчы булган һәм сугышка авылдан киткән. Дуслар, сез дә карт бабаларыгызның сугышчан юлын өйрәнегез. Сугыш башлангач, Казан тирәли 400 километр озынлыкта окоплар казылган. Һәм аларны хатын-кызлар, балалар, картлар казыганнар. Шик буендагы сугышларның иң билгелесе, иң авыры Брест крепостен яклау. Һәм әлеге крепостне яклауда безнең якташыбыз Петр Гаврилов та катнашкан. Петр Гаврилов Питрәш районында туа. Һәм сугыш вакытында яраланып, әсирлеккә эләгә. Ул 4 ел тоткынлыкта була. Һәм немецлар аны нинди халык белән көрәшәчәген күрсәтү өчен батырлык үрнәге итеп исән калдыралар. Ә менә бу Брест крепостеннән кирпеч фрагментын Петр Гаврилов үзе белән алып кайта. Сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бу музейның икенче залы. Монда төрле фронтларның сугышчан юлы белән танышып була. Сугыш вакытында солдатлар землянкада яшәгәннәр. Ә менә бу плащ-палатка. Ә кышкы салкы көннәрдә солдатларны буржуйкалар җылыткан. Музейда шулай ук Бөек Ватан сугышы чорындагы ату кораллары белән дә танышып була. Менә бу миномет, Дегтярев пулеметы, Максим пулеметы, аны Максимка дип тә әйткәннәр. Ә менә бу танкка каршы пушка, аны Германиядә эшләгәннәр. Ә менә бу гильзаларда Ленинград өлкәсендә сугыш барган җирләрдән туфрак саклана. Ленинград блокадасы турында белмәгән, ишетмәгән кеше юктыр мөгаен. Ә менә минем сезнең игътибарыгызны менә бу фотосурәткә юнәлтәсем килә. Бу Ленинград камалышында яшәгән Таня Савичева һәм аның көндәлегеннән өзекләр. Ә менә бу блокада икмәге. Зурлар өчен көнлек норма 270 грамм, ә балалар өчен 175 грамм булган. Блокада башланган вакытта олылар белән бергә шәһәрдә 400 меңгә якын сабый кала. 15 мең бала Ленинградны саклаган өчен медале белән бүләкләнә. Блокада балалары балачаксыз балалар. Сталинград сугышы Бөек Ватан сугышының иң кискен югары ноктасы, борылыш урыны. Сталинград өчен сугыш башында инициатива тулысынча диярлек гитлерчылар ягында була. Немец гаскәрләре кышка әзер булмыйлар. Чөнки алар хәтерләсәгез, Советлар Союзын кыш җиткәнчегә кадәр яулап алырга теләгәннәр. Аларның планнары чынга ашмаганын без инде барыбыз да беләбез.
Музей бойынша сәяхәтебезне иртәгә дәвам итәчәкбез. Бүгенгә сау булыгыз. Сәлам, дуслар. Без Бөек Ватан сугышы музее буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Сталинград сугышы 1942 елның 17 июлендә башлана.